Соңғы 2 елда Русшуган авыл җирлеге зур күтәрелеш кичерә. Авыл җирлектәре арасындагы рейтингта җирлек 16нчы урыннан 6нчы урынга күтәрелде. Җирлек башлыгы булып Альбина Басоряна эшли башлагач, барлыкка килгән үзгәрешләр бу. Үзенең чыгышында ул узган елда башкарылган эшләр һәм ирешелгән уңышлар белән таныштырды. В 2019 году самозанятыми гражданами были выполнены следующие работы: ограждение кладбища, ограждение бесхозных домов, ремонт музея, зимнее и летнее содержание дорог, установка шлагбаумов. На территории поселения функционирует школа, детский сад, дом культуры, сельская библиотека, почта, 2 ФАПа, церковь. Русшуган төп гомуми белем бирү мәктәбе директоры Фирдәүс Фәрхетдинов белем һәм тәрбия бирү юнәлешендә башкарылган эшләр белән таныштырды. Русшуганда һәрвакыт шау-шулы, күп сораулар белән узатырган җыеннар инде онытылып бара. Халыкның җирлек башлыгыннан канәгать булу нәтиҗәсе бу. Многое что сделалось, и в будущем уже какие-то там проекты, наметки, еще многое хотим что сделать. Помогает глава и школе, и сельскому дому культуры. Ну, старается всем помогать, чтобы... То есть у нас такая сплоченная работа, вот. И я считаю, что если бы мы все вот так вот не работали сплоченно, то у нас бы ничего не получилось бы. Олошакмак авыл җирлегендә узган сессияда да район башлыгы үзе катнашты. Җирлек рейтинг нәтиҗәләре буенча узган елга 4нче урыннан 2нче урынга күтәрелгән. Җирлек башлыгы Илнур Габидуллин үз чыгышында җирлек буенча нәтиҗә ясады. Олошакмак авылында бүгенге көндә 94 хуҗалык исәпләнә. Шуларның 45-ендә кеше яши, калган 51 хуҗалык дашлыклар категориясендә, ягъни җәй көне торып кунакка кайтучылар. Халык саны 2015 елда 510 булган булса, 2019 елда 485. 5 ел эчендә 25 кешегә кимегәнбез. Башка җирлекләр белән чагыштырганда бик начар дип әйтмәс идем. Район башлыгы Рамил Муллин сессияда авыл халкының аз катнашуын билгеләп үтте. Халыкны битараф булмаска чакырды. Кеше эшмәкәрлекне үстерү буенча да эшләргә тәкъдимнәрен җиткерде. Нәрсәгә әйтсәң халык җыенга килмәсә, менә зав клуб сөйләде бит, чаралар уздырып аңа килмәсә, конечно, уяра кирәк. Кирәк микән җыелырга, юк микән? Дөнья булаштырылып чаклы инде. Шуңа күрә инде халык шулкатлык әле нигә кергәнче мәчеткә кереп чыктым. Мәчеттә кеше юк, әгәр янында тулы булса, күңел күтәрелер. Сессияда катнашучылар җирлектә бүген бөтен мөмкинлекләр булуын билгеләп үттеләр. Башкарылган эшләрдән канәгать булуларын белдерделәр. Без инде үзебезнең авыл җирлегенең яшәешенә канәгать инде, Аллаһка шөкер. Матур яшибез дип әйтә алам инде мин. Безнең авыл инде бик зур авыл. Төзекләндерүләр бар инде бездә. Диярсең инде менә дом культураларыбыз бик матур инде. Ял итәргә рәхәт күңелле чыгабыз, ирекмибез инде. Зрә күңелле, дус, матур яшибез инде без авылда, Аллаһка шөкер. Хәзер инде мондый очрашулар вакытында авыл халкы хәтта сорау да бирми. Чөнки бүген авыл халкы өчен иң мөһиме булган ут, юл һәм су проблемалары хәл ителде. Шуңадыр бәлки җыеннарга да алар аз киләләр. Проблема булмаса да җирлек халкы битараф булмасын иде. Мондый чараларга килеп, киләчәк хакында, башкарыласы эшләр хакында бергәләп киңәшсен иде. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.